Дәрдмәнд тәхәллүсе белән танылган шагыйрь, нәшир, алтын приискалары хуҗасы, Дәүләт Думасы депутаты Мөхәммәд Закир Мөхәммәд Садыйк улы Рәмиевнең оныгы Бәшир Рәмиев 1918 елның 1 майында Оренбург губернасы Орск өязенең Баймак поселогында тау инженеры гаиләсендә туа. Әтисе Искәндәр Закир улы Рәмиев Беренче Бөтендөнья сугышына кадәр Германияның Фрайберг шәһәрендәге Тау академиясендә укый. 1926 елдан Уфадагы Башкир золото трестының идарә башлыгы булып эшли. Искәндәр Рәмиевне 2 тапкыр 1929 һәм 38 елларда кулга алалар. 38 елда шпионлык итү һәм контрреволюцион җинаятләргә әзерләнүдә гаепләп 5 елга ирегеннән мәхрүм итәләр. Ул 1943 елда иреккә чыгарга 10 көн калганда үлә. Үлеменнән соң 20 ел узгач реабилитацияләнә. Бүгенге көн күзлегеннән Бәширне вундеркинд дияргә мөмкин. 4 яшендә укырга язарга өйрәнә. Физика һәм математиканы ярата. Әмма аның өчен иң кызыгы уйлап табу һәм хәрәкәт итә торган сугыш техникасы модельләре ясау була. Мондый шөгыльләр ул вакытта бик популярлаша. 1935 елда 17 яшьлек Бәшир Рәмиев Бөтен Союз уйлап табучылар җәмгыятенә иң яшь әгъза итеп алына. 1937 елда атаклы Мәскәү энергетика институтына укырга керә. Ләкин әтисе икенче тапкыр кулга алынганнан соң халык дошманы улы буларак икенче курста укудан чыгарыла һәм тулы югары белем алудан мәхрүм кала. 1940 елда Бәшир Рәмиев Үзәк элемтә фәнни тикшеренү институтына техник булып урнаша. 41 елда үзе теләп сугышка китә. СССР элемтә министрлыгының шифрлау аппаратурасы эшләү батальонында хезмәт итә. 1944 елда халык хуҗалыгын торгызырга тиешле белгечләр турындагы махсус приказ нигезендә хәрби хезмәттән азат ителә. Илебездә кибернетика тармагына нигез салучыларның берсе. Шул вакыттагы электр сәнәгате халык комиссары урынбасары Аксель Иванович Берг Бәшир Рәмиевне шәхсән яхшы белгән кеше буларак төрле максаттагы радиолокаторлар, шулай ук СССРда беренче автоматлаштырылган зенит комплексы эшләү белән шөгыльләнүче үтә яшерен 8-нче фәнни тикшеренү институтына билгели. 1947 ел башында Бәшир Рәмиев АКШта ENIAC электрон хисаплау машинасы уйлап табылу турында ишетә. Һәм шушы фән һәм техниканың ул вакыт өчен өр-яңа булган өлкәсендә эшләү теләге белән 1948 елның майында инженер-конструктор булып электр системалары лабораториясына СССР Фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы Исаак Семенович Брук карамагына күчә. 1948 елның августына Исаак Брук һәм Бәшир Рәмиев СССРда беренче цифрлы автомат электрон машина ясауга ирешәләр. 1948 елның 4 декабрендә СССР Министрлар Советының халык хуҗалыгын алдынгы техника белән тәэмин итү буенча Дәүләт комитеты тарафыннан цифрлы электрон хисаплау техникасы өлкәсендә СССРда беренче уйлап табу рәсми рәвештә теркәлә. Соңрак 1950-51 елларда Исаак Брук җитәкчелегендә М1 барлык логик схемалары ярым үткәргечләрдә эшләнгән дөньяда беренче электрон хисаплау машинасы уйлап табыла. Бәшир Рәмиев Стрела электрон хисаплау машинасы һәм Урал электрон хисаплау машиналары сериясенең гамәлгә ашырылмый калган халыкара бердәм ЭВМ системасының авторы. 1954 елда халык дошманы улы Бәшир Рәмиев Сталин премиясенә лаек була. 1955 елдан Пенза математика машиналары фәнни техник институты баш инженеры һәм фәнни мәсьәләләр буенча директор урынбасары. Институтта эшләгәндә югары белем алу турында дипломы булмаган һәм диссертация яклау процедурасын узмаган килеш
техник фәннәр докторы дәрәҗәсе ала. Ул мөгаен тарихта 1,5 институт курсы белеменә ия бердән-бер техник фәннәре докторыдыр. 1971-91 елларда галим фән һәм техника буенча СССР Дәүләт комитетының электрон хисаплау техникасы һәм идарә итү системалары баш идарәсендә эшли. СССР Министрлар Советы бүләге иясе, 2 хезмәт кызыл байрагы ордены кавалеры Бәшир Искәндәр улы Рәмиев 1994 елның 16 майында Мәскәүдә вафат була. Кунцево зиратында җирләнә. Хәзерге чор IT бергәлеге Бәшир Искәндәр улының әлеге тармак үсешенә керткән өлешен югары бәяли. 4 декабрь Россия информатикасының туган көненә багышланган барлык тантаналарында аны зурлап искә алалар. 2022 елның 30 августында Казанда ачылган IT паркка шулай ук атаклы татар 1 совет электрон хисаплау машинасының атасы булган милләттәшебез Бәшир Рәмиев исеме бирелә.